Hürmetli туғандар, қаршы алығыз Яшьлек шоу 2017 финалисттары Бирешмә төркемі! Йыр, моң, дәрт, дарман яшьлеккә килешә. Тамырда яралган төркем без бирешмә. Һәр йөрәк ынтылһын максатка. Ышанысам хыял булһын гөлянәшә. Бирешмә! Күп юлыңды тапһаң, шул юлдан тайпылма. Кыенлыктар булыр, артыгын башыңа. Ходай бүләк иткән язмышты әрләмә. Максатың бар икән, көсеңде яләмә. Һиндә бит бар күңел сафлыгы, зирәк акылың, якты хыялың. Һиндә бит бар кайнар йөрәгең, яшәүгә дәртең, төрле һәләтең. Бирешмә! Хаталыңда булыр, унһыз яшәп булмай. Хаталыңдың тиеп, туктарга ярамай. Аңкыга белергә мәрдә кыен түгел, үз юлыңды тапһаң, барыһына еңер. Барыһына Һиндә бит бар күңел сафлыгың, зирәк акылың, якты хыялың. Һиндә бит бар кайнар йөрәгең, яшәүгә дәртең, төрле һәләтең. Һиндә бит бар күңел сафлыгың, зирәк акылың, якты хыялың. Һиндә бит бар кайнар йөрәгең, яшәүгә дәртең, төрле һәләтең. Бирешмә! Һиндә бит бар күңел сафлыгың, зирәк акылың, якты хыялың. Һиндә бит бар кайнар йөрәгең, яшәүгә дәртең, төрле һәләтең. Һиндә бит бар күңел сафлыгың, зирәк акылың, якты хыялың. Һиндә бит бар кайнар йөрәгең, яшәүгә дәртең, төрле һәләтең. Һиндә бит бар күңел сафлыгың, зирәк акылың, якты хыялың. Һиндә бит бар кайнар йөрәгең, яшәүгә дәртең, төрле һәләтең. Бирешмә! Бирешмә төркеме безнең иҗади киләсәк. Бер касанда бирешмәгә зур рәхмәт, бирешмә дигән.